Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Ришвәткә каршы көрәш. Штраф салырга, миллекләрен тартып алырга. Җитәкчеләр һәм гади халык аны тамырдан бетерү өчен нинди тәкъдимнәр җиткерде? Ике якны да Руслан Сынҗинов тыңлады. Газсыз авыл. Шай бит инде, шай. Жүклü халга шаларында килеп, мен утын булса утынган шагайым. Ни өчен Нурлат районындагы Иске авыл авылында газ кертелмәгән? Айза Шаймардан. Бу йортта яшәргә генә түгел, хәтта керергә дә куркыныч. Ранкалар бөтенесе килеп төшәләр менә монда. Менә бу тишекләрдән күселәр тышканнар җөриләр. Юдино бистәсе Березовый урамы 12нче йортта яшәүчеләр яңа фатирга өметләнә аламы? Шулпан Касыймова күреп кайтты. Сокланганны соклармын дигән. У нас погибло 115 человек. Это на 5 человек больше по сравнению с логичным периодом прошлого года. Яңыннан үз-үзеңне һәм гаиләңне ничек саклап калырга? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Газ була дип җәен утын мишләрен сүткәннәр, көтә торгач салкыннар җитте. Хәзер Нурлат районының Иске авыл дигән салада яшәүчеләр өйдә итектән йөри. Акчасы да түләнгән, торбалар да куелган, әмма газ килми. Җирле түрәләр сентябрьдә булачак дип ышандырган ди җирле халык. Хәзер кешеләр электр җылыту җиһазларын кабызырга мәҗбүр. Ни өчен Иске авыл 21нче гасыр уңайлыкларыннан мәхрүм кала? Нурлат районыннан Айзат Шаймарданов. Менә шушында, менә шушы гыжны куямын. 81 яшьлек Зәйтүнә апа өендә итек киеп, шәлгә төренеп яшәргә мәҗбүр. Идәннәр суык, ә батареялары сап-салкын. Менә бу батареяларга бер нәрсә бармы инде. Бар хәзер туңа башлагач без туңа. Балалар үчүк кадәр кем агыссам кадырларны, кем сала, кем нитә. Бердән бер җылыну чарасы утын белән ягыла торган мич һәм электр җылыту җиһазы. Менә шушында гыжылдата, менә шушында тыгам. Күрсәтеп калдырдылар инде. Бу бер Зәйтүнә апада гына түгел, авылы белән шулай. Эш шунда, Иске авылда 54 мең сумга кешеләр газ миче урнаштыра, турбалар суза, җирне казый, барда әзер кебек. Һәрбер сүзе казыды. Кадәр менә ката, каткачты менә монда карт төшә, яңгыр жава, булар ишелеп пешәчәкләр. Анда бит ул ана ике нидә генә тора тегендә заглушка башында. Капларга ярамыймы? Ярамый диделәр. Заглушканы бит инде тегендән уже ачтылар алар уже. Су төште нитте икән булар биш. Кирдән биш ачылып тегендән бөтен турбалар нитеп бетәчәк. Иске авыл биредә бер урам һәм монда бары тик 9 кеше генә төркәлгән. Һәм бу урамда 20 йорт һәм һәрберсе дә алар газ кертергә бүген әзер. Инде авыл янында менә шушындай газ җибәрүче станциясе булдырылган. Әлегә ул кушылганчыга хәтле Иске авылы менә шушындай читлек эчендә яшәргә мәҗбүр булачак. Ягъни 21нче гасыр уңайлыкларыннан файдалана алмаучы, мәхрүм калучы утрау кебек. Хөкүмәт карары буенча Иске авылга 2020 елның 15 декабрендә генә газ кертелергә тиеш икән. Ләкин авыл халкы бу турыда бөтенләй хәбәрдар түгел, аларга район башлыгы башка вакытны ышандырып киткән. Глава килде августта. Әйтте, була газ диде. Сентябрьнең ахырына кемнәр менә 3 йорт готовый булса, шушыныга җибәрә башлыйбыз диде. Менә 20 йорт готовый, документларыбыз да готовый, акчаларыбыз да түләгән, газыбыз юк. Безнең район башлыгы тарафыннан бу эшләрне быел эшләп бетерергә дип планда тотабыз инде. Газны кушылдыруны быел кертергә җыенабыз декабрь азагында. Газпром шундай сроклар әйтеп тора безгә. Шай бит инде, шай. Жүклü халга шаларында түләп, мен утын булса утынган шагайым. Шушы хәлдә. Бу проблема хәзер Иске авылга гына кагылмый. Күршедә генә Каракүл авылында да газ кертелмәгән. Хәзер республика 99,5%ка газлаштырылган. Быел гына да моның өчен ярты миллиард сум акча тотканнар. Нурлат районыннан Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Түшәм ишелә, дивар җимерелә, идән убыла. Казан янындагы Юдино бистәсенең Березовый урамындагы йортта гомер итүчеләр монда яшәргә куркабыз дип безнең редакциягә шалтыратты. Торак 1938 елда төзелгән һәм Юдинода сүтелмичә калган бердән-бер барак диләр. 2 ел элек авария хәлендә дип табылса да, бүгенге көндә 35 гаилә яши бирә. Аларны ни өчен күчермиләр? Җитәкчелектән Шулпан Касыймова сорады. Бу йортта яшәргә генә түгел, хәтта керергә дә куркыныч. Стеналар җимерелгән, идәннәр шыгырды. Монда яшәүчеләр өстебезгә түшәм ишелер дип хәтта төннәрен йокларга да куркалар. Һәм менә бу баскычның тотынгычы да чиреп беткән, бик каты селкенә.
Хәбирә Вәгызова бу йорттагы мөре буе тора. Сугыш ачысын татыган ханым уңайлык турында җылы су белән юынырга хыяллана. Тыжыкларга куркам, түшәмнәр төшәрдем. Кызым, җыкларга куркам, мәшә утырып чыгам. Җуынырга бер кая урын юк. Кыткыл җарга да кайнар сулар юк бит безнең. Йөк машиналары узган сайын йорт дер селкенә диләр. Тәрәзә төпләре инде батарея отоплениега утырганнар. Тагын бер тапкыр сикертсә инде домны шулай итеп каты гына батарея отопление шартлаячак. Кайсы фатирга кирсәң дә шул ук хәл. Кипятим воду, вот сюда наливаем, и вот здесь вот умываемся. Мөслимә Фәхретдинова да яңа фатир көтеп 92 яшен тутыра. Сугыш шарын кичереп, гомер буе хезмәт итеп, мондый көнгә калырмын дип башыма да китермәгән идем ди. Война время 2 года лет пилила. Ветеран тела, ветеран труда, никакой толок нету. 2003 елда йорт тузган дип табыла. Сыңрак авария хәлендә дигән статус бирелә. Ләкин бернинди алга китеш юк. Җавап бер. Тузган трак программасына кертелмәгән диләр. В настоящее время принята программа. Хәзерге вакытта Киров һәм Мәскәү районында тузган трак программасына 42 йорт кертелде. Алар барысы да 2017 елның гыйнварына авария хәлендә дип табыла. Бу йорт май аенда гына авария хәлендә дип табылган. Программа буенча беренче чиратта 2017 елга кадәр яшәргә яраксыз дип табылган йортларны күчерәчәкләр. Әмма җитәкчелек өметләрен өзми. Быел аварияле трактан күчерү программасы буенча яңа проект кабул ителде. Аңа өстәмә акча бирелсә яки инвесторлар килеп чыкса, алар һичшиксез яңа фатирлы булачак диләр. Фундаменты уже ярылып бетте. Ишелә, төшә, менә монда күпреп чыккан транкалар бөтенесе килеп төшәләр менә монда. Менә бу тишекләрдән күселәр тышканнар җөриләр. Менә ничек торырга кирәк менә монда. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Сез дә үзегезнең борчыган хәбәрләрне безгә WhatsApp номеры аша җиткерә аласыз. Әйтер сүзегез булса 898 74 20 01 01 телефонына хәбәр калдырыгыз. Яңалыкларны язып та фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстанда быел ришвәт белән бәйле 700 җинаять эше кузгатылган. Шуның яртысы судка барып җитә, эштән берне хөкем карары чыгарыла. Бүген Казанга Идел буе һәм Уралдан фәнни һәм белем бирү оешмалары, закон чыгару, хакимият, суд органнары һәм прокурорлар җыелды. Алар кырын эшләрнең тамырын кырыту өчен нинди яңа чаралар күрергә чакыра. Фикерләрне Руслан Хисметдинов тыңлады. В чем видите причину неработы института конфискации незаконно полученной суммы? 21 гасырда ришвәткә каршы көрәш спид, чиста су җитмәү, экология кебек мәсьәләләр белән бер рәттә тора ди белгечләр. Чөнки тегеләр өстендә эшләсәң шишеп була, ә монысы һаман бетми. Потому что это от природы человека исходит. Бу кеше табигатына бәйле. Һәркемнең дә яхшы яшисе, тәмле ашыйсы килә, ришвәтчелек элек тә булган һәм хәзер дә чәчәк ата. Аны катгый чаралар белән генә туктатып буладыр. ЗИ на конце 766. Татарстанда быел ришвәт белән бәйле 7 җинаять эше кузгатылган. Һәр икенчесе судта карала, эштән берендә кешеләр җәзасын ала. Бүген конференциягә җыелучылар безнең республиканың ришвәткә каршы торуын уңай бәяләде. Татарстан президентының ришвәткә каршы сәясәт идарәсе сайтын карасак, бездә алып барылган эшнең артуы күзәтелә. Әйтик, күрше Мариэльне гына алыйк, анда ришвәтчелек буенча бернинди статистика да юк. Түрәләрнең декларациясын контрольгә алу үтемле булды диләр. Бу хезмәт хакыннан тыш киремне һәм элемтәләрне ачыкларга ярдәм итә. Выявляется огромное количество нарушений. Без бик күп хукук бузу очракларын ачыклыйбыз. Элек түрәләр һәм вазифа изатлар декларация тутырга теләмәсә, хәзер моңа күпкә җитди карыйлар. Башкарма хакимият органнары, суд органнары һәм прокуратура вәкилләре ришвәткә каршы яңа ысуллар эзләсә, Казан халкы иң гадиеннән башларга кирәк ди. Барып карар Симбалиска. Симбалиска йөреп белмәсәң, сине карыйлармы? Карамыйлар. Ике яктан да тора дип уйлыйм. Өстәгеләрдән дә, бездән дә тора ул күбрәк штраф салырга, миллекләрен тартып алырга һәм дә инде шул җитәкчеләрне шул җитәкче урынына яңадан утыртмаска. Казан башкарма комитетында киләсе елдан яңа электрон системаны гамәлгә кертмәкчеләр, түрәләрнең документларын махсус программа тикшерәчәк. Система покажет, что его родственник. Бу система түрәнең юридик зат яки юридик зат белән бәйле туганы барлыгын һәм бу җитәкченең вазифаи бурычларын үтәүгә йогынты ясарга мөмкинме, юкмы, шуны ачыклаячак. Дәүләт сатып алулары да хәзер көчле контрольдә, килүчләр төгәл үтәләме, ел ахырында шуны тикшермәкчеләр. Руслан Хисметдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Канализация өчен 30 сум 51 тиен Яшел Үзән районының Үзәк, Көнбатыш һәм Көнчыгыш Ореховка бистәләре торак коммуналь хезмәтләренең бу төрө өчен шул кадәр сумма түләячәк. Бәяне бүген Татарстанның тариф буенча дәүләт комитетында расладылар. Моңа кадәр бистә халкы 10 ай буе канализация өчен түләмәгән. Хәзер бурычларны кем каплаячак? Рания Абдрахманова белеште. Вот
Нәк 2 ел элек Ореховка бистәсе халкы канализациясыз кала. Су чистарту кырылмаларын суд приставлары ябырга кушкан. Нәтиҗәдә яңа бистәдәге барлык юынтык сулар менә бу күлгә агып яткан. Һәм шуның аркасында биредәге барлык тирә организмнар үлә. Төсе үзгәрде, исенә түзерлек түгел иде дип искә ала Ореховкада яшәүче Анатолий Заворыкин. Ул монда шугалак ясарга хыялланган, тик нияте барып чыкмый. Самые настоящие фекальные воды. Чепчин шакшы сулы күл иде, кышын суы да катмый иде, органика булгач. Вы представляете, что это такое? Канализация сливается тебе вот прям под дом. Халык белән сөйләшеп, бистәдәге канализацияны үзәк үткәргечләргә тоташтырырга булалар. Элекке иске нидән перекачкадан алып, жаңа перекачка труба сузып, анда подключение ясадылар, тоташтырдылар. Бүген Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитетында юынтык суны агызган өчен Ореховка бистәләренә яңа бәя билгеләделәр. Очистка осуществляет. Барлык хезмәтләрне исәпләп чыгарганнан соң 2019 елга һәм алга таба бер куб юынтык су өчен 30 сум 51 тиен күләмендә бәя куярга тәкъдим ителә. Устраивает, конечно. Коммуналь түләүләрдә канализация өчен түләү суммасына без риза. Кая киләсебезне белеп килдек. Айга шул 300 сум тирәсе чыга инде. Моңа кадәр үткәргеч тоташтырылганнан соң 10 ай дәвамында халык канализация өчен гомумән түләми торган. Җылылык һәм су белән тәэмин итү оешмасына хәзергә канализация өчен 1 миллион 200 мең сум бурычыбыз бар. Ул кадәр акча юк, халык белән сөйләшеп, моны хәл итәргә кирәк. Коммуналь хуҗалык өчен түләү кәгазендә яңа тариф декабрь аеннан күрсәтеләчәк. Яшел-Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Янгын хәбәр биргечләрен алга табада шулай бушлай кую мөмкинлеге бар. Бүген бу хакта Татарстан коткаручылары сөйләде. Сүз зур булмаган түгәрәк җайланмалар турында. Алар түшәмгә беркетелә һәм төтен исенә сизгер. Соңгы 3 елда гына да алар 67 кеше гомерен саклап кала, шуларның 34-е балалар. Әмма бу хәбәр биргечләр сыйфат белән аерыла. Ничек сайларга, әллә урап узаргамы? Җаваплар Алия Хайретдинова репортажында. Любой человек вправе прийти к нам в магазин, подобрать тот датчик, который ему более по дизайну нравится. Өйдәге заманча дизайнга туры килмәс дип тә борчыласы юк. Янгын турында хәбәр салучы җайланмаларның төрлесе бар. Акмы ул, карамы, төтен исен сизсен дә сертификаты булсын. Алар махсус кибетләрдә сатыла. Это в день порядка. Көненә 10-15 кеше бу җайланманы сатып ала. Коткаручылар паспорты булган җайланма алырга киңәш итә. Аларның уртача бәясе 300 сум. Если гражданин сомневается, Җайланманы алганчы аның сертификаты бармы, юкмы икәнен карагыз. Ул булса, җайланманы да тикшерегез. Аның да махсус тамгасы булырга тиеш. Татарстанда соңгы 3 елда мондый җайланмалар тавыш бирү аркасында 67 кеше исән кала, 34-е балалар. Менә апрельдә Кукмарадагы очрак сызгырган тавышны ишетеп 5 кеше уяна. Августта Арча районы Хәсән Шайх авылында янгын хәбәр биргече 7 кешенең гомерен саклый. Төтен чыкса, алар уже извещать ителәр. Шулай дип беләм инде. Кичә генә минем коридорда кычкырды, шундый бик матур зур тавыш чыгарып кычкырды. Вот как загорится, так поставлю. Фаҗига белән тәмамланган очракларда байтак газ казаны кабынып, Кукмарада 2 бала яна. Апас районында шырпы белән уйнап 1 бала үлә. Төнлә авиатөзелеш районында урнашкан йортта янгын чыгып 5 кеше гомере өзелә. Берсендә дә җайланма булмый. Янгын хәбәр биргече кулланышта бик җайлы. Моның өчен 2 шуруп һәм 1 батарея кирәк. Һәм инде төтен чыкса, безнең очракта бу махсус аэрозоль 1-2 секундтан көчле тавыш чыгачак. 2016 елдан Татарстанда авыр тормыш хәлендәге кешеләргә янгын турында хәбәр биргечләрне бушлай куйдылар. Бу президент һәм хөкүмәт дәрәҗәсендә эшләнә. Бюджеттан 20 миллион сум акча бүленеп, 20 меңнән артык йортта махсус җайланмалар урнаштырылды. Алия Хайретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. 1 ноябрьдән җиңелчә юл транспорт һәлакәтләрен шәхси смартфоннан электрон рәвештә генә дә теркәп була. Яңалык хакында иминиятләштерү белгечләре, ЮХИДИ вәкилләре һәм экспертлар фикерен Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Беренче урында илкүләм проектлар һәм халык тәкъдиме. Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге конференциясендә ничиләшүләрен Фәрүзә Мәҗитова күрде. Кәҗәләр белән гали генә түгел, без дә дуслаштык. Нәселле тәкәләр алып кайтып, шуның хисабына ирешергә тырышабыз. Нәселле кәҗә тәкәләрен Алия Хайретдинова да күреп кайтты.
Беренче урында илкүләм проектлар һәм халыкны борчыган мәсьәләләрне хәл итү. Бүген Бердәм Россиянең Татарстан төбәк бүлеге җыелышында фирка әгъзалары киләчәккә эш планын раслады. Партия сайлаучыларына төрле проектларны тормышка ашырга ярдәм итә. Җыелышта гражданлык инициативалары конкурсына да нәтиҗә ясадылар. Фирканың гомум Россия җыелышына кем барачак һәм өметләре нинди? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Партия җыелышы башлаганчы фирка проектлары конкурсына нәтиҗә ясыйлар. Җиңүчеләргә бүләккә грант. Әйтик, 185 мең сумны Кайбышта 2 һәйкәл кую өчен тотарга җыйналар. Кайбыш территориясеннән узган Казанский обвод, ул сугышның заһәҗләрендә булган. Шул һәйкәлне нигезләштерергә итеп, аларның исемнәрен мәңгеләштерергә. Бердәм Россия партиясе белән Рус географик җәмгыяте арасында килешү имзаланды. Бу уртак хезмәттәшлекне тагын да ныгытачак. Один из наших проектов, который мы ведем совместно уже. Безнең минем ватаным дип аталган проект бар. Мәктәп балалары туган як табигатының рәсемен ясый, без аны төрле төбәкләргә алып чыгабыз. Мондый эшчәнлек бик күп яклы. Позвольте начать работу. Конференциядә 177 делегат катнаша. Татарстанда Бердәм Россиялеләрнең гомуми саны арткан. Хәзер алар 128 мең ярым кеше. Яңа әгъзалар партбилетлар алды. Хәзер Бердәм Россиялеләр сайлау кампаниясе барышында халыктан килгән 8 мең ярым мөрәҗәгать буенча эш башлаячак. Аны илкүләм проектлар аркылы тормышка ашырачаклар. Дәүләт советы депутатлары бу эштә башлап йөрүчеләр булырга тиеш, ди Фәрит Мөхәммәтшин. В текущем году предусмотрено строительство и реконструкция 340 объектов на 13,1 миллиарда рублей. 25 ноябрьдә Мәскәүдә партияның гомум Россия съезды була. Анда Татарстаннан 26 вәкил барачак. Максат зурдан. Я вижу свою в том, чтобы мы Үз бурычымны мин булай күрәм. Без башка төбәкләргә үз тәҗрибәбезне күрсәтергә, ә уңай үрнәкләрне алардан өйрәнеп республикада кулланырга тиеш. Безгә партия куячак, һәм әле нинди задачалар, нинди яңа лозунглар чыгачак безнең партиянең. Без шуларны, бергә партия белән тыңлап, инде Казанда маташабыз инде. 1 декабрьдә партия оешуга 18 ел. Киләсе җыелышны шуңа багышлаячаклар. Ә бүген партия эшен актив яктырткан масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләрен бүләкләделәр. Рәхмәт хаты партия белән даими хезмәттәшлек өчен. Фәйрүзә Мәҗитова, Адельмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Үз эшеңне башлыйсың килсә, агростартапта катнаш һәм грант тот. Бүген республика күләмендәге конкурста җиңүчеләргә сертификат тапшырдылар. 103 фермерның һәрберсенә үз хуҗалыгында эш башлау өчен 2 миллионнан алып 4 миллион сумга кадәр акча каралган. Грант тотучылар терлекчелек, ат үрчетү, умартачылык, балыкчылык белән шөгыльләнергә җыена. Конкурс шарты буенча фермерлар 200-дән артык эш урыны булдырырга тиеш. Агростартап конкурсы беренче тапкыр үткәрелә. Проект 2024 елга кадәр дәвам итәчәк. Әкренләп техникаларны закупайта башладым инде. Техникалар алдым. Хәзер язгыкта умарта алырга исәп. 120 баш умарта. Советский тяжеловозный породоразводящее хозяйство белән элемтәдә торам, алар белән договорлар төзеп кайттым. Һәм бу көннәрдә Алла буйрса, шушы өлкәгә юл тотабыз. Программаны тормышка ашырысында эш башлап җибәрбез дип уйлыйм. Грантның требованиялары шундый. Фермер, во-первых, фермер булырга тиеш, авылда яшәргә тиеш, фермерның үзенең 10% акчасы булырга тиеш. Саба районында урнашкан кәҗә фермасы әле күптән түгел генә Россия күләмендә узган агросәнәгать күргәзмәсеннән уңышлы селекция өчен алтын медаль алып кайтты. Хәзер планнар яңа, токымны ныгытып, үрчемне арттыру. Нәселле кәҗәләрне дөньяның кайсы илләреннән табалар? Алия Хәйретдинова. Исәнләшү кәҗәләр шагыйди булса да, кәҗәсе Заненская токымлы. Аларны Сабага моннан 6 ел элек Мары елдан алып кайталар. Әкиятләрдә бүре башын капчыкка салып йөрердәй батыр итеп сурәтләнгән жан ияләре обзар тирәсендә бер дә мөгез чыгармый. Токымнары шундый, ә менә сөтне күп бирәләр. Әлегә фермада 3 мең ярым баш кәҗә бар, аларның 1 ярымы савым, көнгә 2-3 тонна сөт бирүче кәҗәләр яхшы селекция нәтиҗәсе. Тәкәләрен хәтта Голландиядән алып кайталар икән. Нәселле тәкәләр алып кайтып, шуның хисабына ирешергә тырышабыз. Шул максаттан инде без Ставропольдан, Санкт-Петербург якларыннан, шулай ук инде Голландиядән. Әлегә фермада 25 токымлы кәҗә тәкәсе бар. Менә ул нәселле кәҗә тәкәсе, монда ул Голландиядән килгән. Аны башка кәҗәләрдән зурлыгы да, менә шундый куе сакалы да аерып тора. Фермага кергән шәпкә аны башка кәҗәләр сарып алдылар, әмма ул әлегә сайлана. Сәлам. Селекционерлар ясалма ырлыкландыруга да өстенлек бирә. Бу усул төрле авырулардан да саклый ди белгечләр. Яхшы яклары менә шир күчмәскә инде. Әйбәт, аннан соң
нәселле яхшы генетик яктан нык бәкәйләр алу инде безнең исәп. Планда токымлы кәҗәләр көтүен 5000-гә савымны көненә 5-6 тоннага җиткерү. Алтын көз агросәнәгать күргәзмәсе алтынын яулаучы сабалылар уңышлы селекция тәҗрибәсе белән уртаклаша да башлаган инде. Казакстан һәм Башкортстан белән хезмәттәшлек итәләр. Саба районыннан Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бөтен илгә данлыклы Тимур кәҗәсенә кәләшләрне дә шушы Лукос Саба фермасыннан җибәргәннәр иде. Әмма кызганыч, бүген Тимур үлгән дигән күңелсез хәбәр килеп иреште. Исегезгә төшерәбез, әлеге кәҗә Приморье краендагы сафари паркта Амур исемле юлбарыс белән бер вольерда яшәп дан казанган иде. Әмма дуслык озакка бармый. Амур кәҗәне тырный. Тән һәм күңел ярсуын күтәрә алмаганмы, башка сәбәпләр бармы, төгәл әйтеп булмый. Әмма Тимур һәрдаим ветеринарлар күзәтүендә булса да, нибары 5 кенә ел яшәде. Кәҗәләрнең гомер озынлыгы якынча 8-10 ел булса да. Сафари паркта Тимур бақырдан сын қоярға жиналар. Хәзер алар һава шартлары нинди булуга карамастан урманда кизү тора ала. Бүген Биектауда Татарстан урманчыларына яңа техника тапшырдылар. Бу 8 янгын автоцистернасы, бульдозер һәм кече урман патруле комплексы. Урман хезмәткәрләре автопаркны экология илкүләм проекты кысаларында Татарстанда урманнарны саклау программасы буенча өстәмә акча алуга ирешә. Аңа кадәр 73 берәмлек яңа техника һәм җиһазлар сатып алынган иде. Эта возможность появилась у нас. Әлеге программа кысаларында гариза язып өстәмә акча алдык. Бу мөмкинлектән файдалануыбызга шиксез шатлана. Яңа техника эшне һичшиксез җиңеләйтәчәк. Һәр спектакльләре аншлаг белән узды. Туймазы театрының Казанда гастрольләре тәмам. Күрше республиканың татар иҗат коллективы 3 спектакль тәкъдим итте. Бу аларның премьералары. Соңгы кичтә Әнгам Әтнәбаевның «Игезәкләр» әсәрен күрсәттеләр. Ул нинди рухта узды? Люция Анатольевна репортажы. Игезәкләрне уйнайбыз без, берсен Рәсимә мин. Яшь актриса Динара Вахитова «Игезәкләр» комедиясендә төп рольләрнең берсен башкара. Казан сәхнәсенә чыгу бик җаваплы мизгелде ул. Һәр спектакльне дулкынланып тәкъдим итәләр, аеруча Әлдермештән Әлмәндәр әсәрен, әмма юкка борчылганнар. Искиткеч кабул иттеләр, без менә Камал театрыннан соң бит инде ул Әлмәндәргә тотынган кеше дә юк. Бугай дип әйтим инде. Бик нык, без куркып келдек шуның гына әйткәндә. Искиткеч менә җылап утырып басып кул чаптылар. Шуңа сөенә без үзебез дә җылап беттек. Безнең колхозга республика газетының махсус хабарчысы белән фотокартка килде. Игезәкләр әсәре шулай ук совет чорына әйләнеп кайту мөмкинлеген бирә. Андагы мөхит, антураж, костюмнар сәхнәдә чагылыш таба. Гаҗәп шулай дигәш. Айрат Султанов спектакльдә фотограф ролен башкара. Әлеге артистларның шушы геройны уйнаган мизгеле аның күз алдында. Әмма актер заманчырак яңгыраш бирергә тырышкан. Нәрсә эшләү, нәрсә төшерү. Режиссер белән бергә шушындай үземчәлекле эшләдемдер дип уйлыйм инде. Туймазы театры Казанда еш кунак Карифлар белән алар алмаш гастрольләр оештыра, әмма һәр сәфәр үзенчә истә калырлык диләр. Без Казанга килгән саен дулкынланып киләбез, һәр вакытта да ашкынып киләбез. Монда килгәч инде күп җирләргә барырга тырышабыз. Бу елы килдем дә, беренче чыгып киттем дә, рәхәтләнеп йөреп чыктым. Шулай Казан белән рухланып, тамашачыларны сөендереп, Туймазы театр гастрольләрен тәмамлый. Быел Башкортстанның 100 еллыгына багышланган иде. Күршеләрне киләсе сезонда да түземсезлек белән көтеп калалар. Лейтенант Френозат Самигуллин, Яңа гасыр каналы. Казанда ат күрәсең җигелгән арбадан ычкынып, Казан Кремль каршында чабып йөри. Шундый видеоролик бүген интернет шелтәрендә таралды. Аны Кремль яныннан узып баручы машина йөртүче төшереп алган. Хайван хәтта шлагбаум аша эчкә кереп тә карый, әмма уза алмый. Беренчел фаразлар буенча ул экскурсияләр уздырган җирдән качкан. Нәкъ шушындый атларда Кремль янында туристларны йөртәләр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән мин булыгыз. Беләсеңме, Алсу, мин сиңа иң яхшы хатын номинациясын тапшырыр идем. Ә мин сиңа иң яхшы әти. Милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында нинди номинацияга лайык булырбыз икән? Тиздән белербез. 14 декабрь «Пирамида». Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Звезды татарской эстрады в вашем городе. Илсаф, Расим Низамов, Дина и Рафаэль Латыповы, Ландыш Нигмеджанова, Алсу Абульханова, Винарис Ильегет, Альфина Азгамова, Ришат Фазляхметов. Добро пожаловать, дорогие друзья!
Татарстанның халык артисты Виталий Агапов «Онытмагыз ялгыз әтиләрне» дигән программасы белән сәфәргә чыга. Җанын үзгәләп, онытмагыз ялгыз әтиләрне. 14-15 ноябрьдә Тинчурин театры Кабат Мәскәүдә. Эх алмагачлары, күрәсем килгән иде спектакльләре Music Hall сәхнәсендә. Яшь чикләве 6+. В «Белке» большое открытие сезона. Только 4 дня. Норка от 70 тысяч. Пуховики от 7. А пальто из набивного меха от 10 тысяч. «Белка». Татарстан 7. Хочешь получить «Ладу»? За наличный расчет выгодно. Тогда тебе в автоцентр «Парус». Спешите видеть новую программу в Казанском цирке. С 25 октября цирковое шоу «Виртуозы манежа». Хочешь «Ладу» по программе «Трейд-ин»? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». Новые стандарты жизни в жилом комплексе «Солнечный город Супер». Звони, телефон в Казани 222 5333. В автоцентре марка Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Эта дыхательная практика помогает сохранять спокойствие. А это важно, когда в аптеках «Фармленд» такие скидки. Запомните, весь ноябрь в аптеках «Фармленд» скидки до 50%. «Фармленд» – аптека доброго здоровья. В ноябре Datsun от 370 тысяч рублей. Зимняя резина и 50 тысяч на сервис в подарок. Если Datsun, то в марке 4 пятерки 3 семерки. Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча киләсе тәүлектә көньяк көнчыгышта Бугылма баулы Ознакайда болытлы, явым-төшемнәр көтелми, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада шулай ук болытлы, явым-төшемсез, температура 1 градус салкын. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида көндез явым-төшемнәр булмый, шулай ук 1 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Болташта сүрән көн көтелә, 2 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәлдә урыны белән кыска вакытлы кар явачак, 0 градус тирәсе. Чистая Нурлатмамада Ширмешан халкына синоптиклар кар вәгъдә итә, 2 градуска кадәр салкын була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциягез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Почти готов новый дом ЖК «Грин». А вы готовы к суперпредложению от ЮЭТ? Только 16 ноября на Дне открытых дверей. Записывайтесь. Телефон в Казани 233-0303. 16 ноябрь Грин торак комплексында ачык ишекләр көне. Сезне фатир сатып алу буенча кызыклы тәкъдимнәр көтә. Тиздән әлеге йорт кулланышка тапшырылачак. ЮЭТга шалтыратыгыз. Казандагы телефон 233-0303. Башкалабыз Казанда болытлы һава, явым-төшемсез диярлек, 3 градуска кадәр салкын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 766 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма адымлылыгы 80%, җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Биредәге ташларны дистанцион рәвештә таркату, авыртусыз, мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фармты клиникасында бушка. 292-66-77 телефон номеры буенча язылырга була.
Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292 66 77.